Көчле рухлы ерак әбием. Башкорт якларында карт әни дип йөртелгән Гыззиямал Сибагатулла кызы хакында әнием Раиләдән дә, аның әнисе, мине үстерешкән, яраткан карт әнием Фәридәдән дә ишетеп үстем. Нәсел тамырымда туганнарым язмышында татар хатын-кызы нинди булган дигән сорауга җавапны табам мин алар мисалында. Чөнки зур гаиләбездә иң күп телгә алынган, сокланып сөйләнгән шәхес иде ерак карт әнием Гыззиямал. Үзем гомер уртасына җитеп киләм, ә бала чакта күңелгә уелган истәлекләр хәтеремнән чыкмый. Итәк туттырып 7 бала үстергән гади авыл хатыны башкалардан кай ягы белән аерылып торгансың, еллар үткәч тә онытылмаслык нинди эш-гамәлләр башкарган. Әнием Раилә ягыннан нәселебез хәзерге Башкортстанның Гафури районы Баҗык авылыннан башлана. Авыл исеме янәшәдәге елга исеменнән. Елганың бер ягында Юрмат руы башкортлары яшәгән. Икенче ягына 18 гасырның 30 елларында көчләп чукындырудан качып килгән татарлар урнашкан. Чыгышлары белән чиста якларына дип сөйлиләр иде. Төп эшләре игенчелек, терлекчелек, умартачылык. Бөтенесен үз куллары белән булдырып, хәзергечә әйтсәк, натураль хуҗалык алып барганнар. Балта осталары, тимерчеләр шушы якларга күчеп килеп, яңа сулыш өргән. Милләт буларак сакланып калу, ишле гаилә алып бару өчен тиешле шартларны китереп бирүче булмаган. Үзләре булдырган. Әнием Раилә еш сөйли. Карт әни Гыззиямал зур кара күзле, карашы белән үк матур ханым була. Тик торуны белми, кулыннан килмәгән эше, белмәгән һөнәре булмый. Җәй буе үстергән игенен онга әйләндерә, ризык итеп пешерә. Киндер сугып, кием тегә. Йон эрләп, җылы кием бәйли. Ә бабай карт әти Халиулла Халимулла улы балта остасы булып танылган. Хәсәновлар гаиләсе таза тормыш белән яшәгән. Булган әрәм итмичә тоту хуҗабикә иңнәренә төшә. Киндер сугу станогында тик тотмый, авылда бик санаулы кешедә генә булган тегү машинасында тегү тегә, тирә-яктагыларны киендерә. Иске мускы чүпрәкләрдән күз явын алырлык келәмнәр сугучы. Эрләгән җибеннән тастымаллар, ашъяулыклар сугучы булган карт әни. Ычы-кырые күренмәгән көндәлек хуҗалык эшләре, өйе тулы бала. Әмма карт әни чисталыгы, пөхтәлеге белән тирә-якта дан тоткан. Өй түрендә затлылык таратучы фикус гөленә дә урын табылган. Үзе чиккән сөлгеләре, пәрдәләре белән өен бизәгән. Хәсәновлар килү тормыш алып бару җаен белгән. Карт әни Гыззиямалның авылда абруе зур була, тормыш белән керүчене кире бормый. Авылдашлары еш кына бу акыллы, юмарт, миһербанлы хатыннан киңәш сорап килә. Авыл тарихы китабында туганнары карт әнием турында кайчан карама, авылның 5-6 ятиме аларда сыену тапты. Ачлык елларында туган тумачаларын юмартлыгы, көндәлек кайгыртуы белән үлемнән саклап калды дип яза. Фронтка китүче ятим туганнарына кирәк-ярак әзерләп, оек башлар бәйләп, тамагын туйдырып озатуын рәхмәт белән искә алучылар күп була Баҗык авылында. Гаиләдә дин тотуга, гыйлем алуга зур әһәмият бирәләр. Гарәпчә укый, яза беләләр. Карт әни матур ефәк күлмәкләрен, камзулын киеп, башына калфагын салып, талгын гына биеп тә ала иде дип искә ала әнием. Йортларының бөтен тәрәзәләре көнчыгышка карый. Тату гаиләгә кояш та һәр көн елмая. Өй янында баланнар. Капканы ачып керүгә чәчәк түтәле, ирис гөлләре, тирә-якка шифалы тырнак гөле исе таралган. Әлеге сары чәчкәләр йортка ямь бирә. Карт әнием белән шушы тырнак гөлендә мин ниндидер уртаклык табам. Матурлыгын озак саклаучы, авыруларга шифа бирүче тыйнак чәчкә һәм гади татар хатыны. Карт әни дә бит тормыш авырлыкларына баш имәгән. Үз юлын табып, тирә-яктагыларга яхшылык эшләп, игелек кылып яшәгән. Гаилә җылысын саклаучы, рух ныклыгы үрнәге безнең ак әбиләребез, карт әниләребез. Кайсы дәвердә дә киләчәк буыннарга маяк булырдай затлар алар. Аппак карлары ява, җирдә кышны сагынып көтәм икән. Meine Mutter Railä und meine Großmutter Feride, die mich großgezogen und geliebt hat, erzählt mir oft von meiner bewunderten und starken Urgroßmutter Gizyamal Sibaghatullah. Sie war in Bashkortostan als Kort
Annie, Großmutter, bekannt. Ihre Lieblingsgeschichte beantwortet die Frage, was es bedeutet, eine tatarische Frau zu sein. In unserer großen Familie war meine Urgroßmutter Gesiamal die meist bewunderte und erwähnte Person. Ich bin jetzt in der Lebensmitte angekommen, doch die Erinnerungen, die sich in meiner Kindheit in mein Herz geprägt haben, verblassen nicht. Was hobt diese einfache Frau vom Dorf, die 7 Kinder großgezogen hat, von anderen ab? Welche Taten vollbrachte sie über die Jahre nicht vergessen würde? Die Wurzel unserer Familie väterlichseits stammen aus dem heutigen Boschkortostan, aus dem Dorf Bajik ins Bezirk Gafuri. Der Name des Dorfes stammt vom nahegelegenen Fluss. Auf der einen Seite des Flusses lebten die Baschkiren des Stammes Jurmat und auf der anderen Seite ließen sich in den 30er Jahren des 1800 Tataren nieder, die von der Zwangschristianisierung flohen. Sie sollen ursprünglich aus der Region Chistopol stammen. Ihr hauptnahes Handwerk war die Landwirtschaft, Viehzucht und Imkerei. Sie schufen alles selbst und führte eine natürliche Wirtschaft. Zimmerleute und Schmiede, die in diesem Gegend kamen, brachten neuen Schwung. Es gab niemanden, der für ihre Erhaltung als Volk sorgte oder Bedingungen für große Familien schuf. Die Familie legte großen Wert auf Religion und Bildung. Man konnte Arabisch lesen und schreiben. Kurt Annie zog manchmal ihr schönes Seidenkleid und ihre Tracht an, setzte ihre Tübetei auf und tanzte leise. Erinnert sich meine Mutter. Alle Fenster ihres Hauses waren nach Osten ausgerichtet. Die Sonne lächelte jeden Tag auf die glückliche Familie. Bei Betreten des Hauses sah man eine Blumenwiese mit Iris und der Duft von Regenblumen erfüllte die Luft. Diese gelben Blumen verliehen dem Haus Schönheit. In diesen Ringelblumen sehe ich etwas Gemeinsames mit meiner Urgroßmutter. Eine bescheidene Blume, die ihre Schönheit lange bewahrt und heilende Wirkung hat, genauso wie die einfache tatarische Frau, die nie von den Schwierigkeiten des Lebens kapitulierte, sondern ihren Weg fand, anderen Gutes tat und ihnen half. Canı veririm